Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. TMTV телеканалы аша сезне мин Зөлфәт Зиннуров сәламлыйм. Аллага шөкер, яңа елга аяк бастык. Сизелми генә шушы 2021 елның 1 айы инде узып та бара. Күпләр өчен ул ыгы-зыгылы, күңелле вакыйгаларга бай вакыт булгандыр. Җырчылар шушы бәйрәм ялларын яңа ел төнен ничек уздырган? Тормышларында нинди яңалыклар бар? Бу турыда алдагы минутларда тәфсилләп сөйләрмен. Музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз. Хит парадны Алинә Әхмәтшина ачып җибәрә. Алинә гыйнвар каникулларын яраткан әбисендә үткәргән. Көндезләрен бергәләп мичтә тәмле кабартма, пәрәмәчләр пешергәннәр, ә кичләрен бергә җырлашып утырганнар. Җәй көне әбинең йортын тыштан буяган идем. Каникулларда кабат кулыма пумала алдым. Бу юлы үй эчендәге буфетницаны һәм башка вак төякләрне буядым дип уртаклашты җырчы. Әбисенә ярдәм иткән өчен Алинә Әхмәтшинага афәрин дибез һәм сүзне үзенә тапшырабыз. Әміне Зейнеп апа өзі де. Зейнеп апа, неше хәлләрегез? Хәлләрем бик яхшы. Менә съемкалар бик матур гына баралар. Ә бу минем яшь артисткам. Синең дә хәлләрең бик яхшы ахры. Бик яхшы, без бик тырышабыз. Клип төшерәбез. Татарстаннан ат казанган һәм дә халык артисты Зейнеп Фәрхетдинова. Спасибо большое тебе, поезд. Я с ним могу поехать. Ладно, хорошо, я поеду. Все, пока. Это мое платье будет. Ты умеешь галстук завязывать? Как Алина объясняет про какой-то момент. Какой момент? Да, перевод такой. Это все твои. Менә артист тормышы бик җиңел дип уйласагыз, алай түгел икән, дуслар. Менә инде икенче көн саф һавада, салкын карда без менә шушы җиңел киемнәр белән төшәбез. Каттык, шулкадәр нык җиңел түгел, бер дә җиңел түгел икән ул. Стоп! Снято! Тугызынчы урынга җырчы Әлфинә Әсхәмова урнаша. Әлфинә ханым гыйнвар бәйрәмнәрен Башкортстанда уздырган. Кичләрен озаклап паркларда, үзәк урамнарда йөрдем. Уфа карап туйгысыз матур итеп бизәлгән. Миңа кунакка килгән дусларым да бик ошатып калдылар ди җырчы. Әлфинә Әсхәмова безнең хит парадны дәвам итә. Ак төннәр исемле җырын башкара. Карыйбыз.
Yağmurdan күзләдем, Кара төндә шәүләңә байладым, Вак төндә сүндердем шәмнәрем. Улак төннәрем, тумаслык төннәр, Тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, Әзермен мин сүзсез өрергә. Улак төннәрем, тумаслык төннәр, Тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, Әзермен мин сүзсез өрергә, өрергә. Узак көттек без бу очрашуны, Алдан белеп булмый бит язмышны. Ак төн җиргә канатларын җәйде, Ике кайнар йөрәк кавышты. Улак төннәрем, тумаслык төннәр, Тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, Әзермен мин сүзсез өрергә. Улак төннәрем, тумаслык төннәр, Тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, Әзермен мин сүзсез өрергә, өрергә. Ак төннәрдә биргән вәгъдәләрне, Кара төндә яңадан кабатлыйм. Кара сөрмә торкан ак төнем дип, Син генә бит эзләп яраттың. Улак төннәрем, тумаслык төннәр, Тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, Әзермен мин сүзсез өрергә. Улак төннәрем, тумаслык төннәр, Тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, Әзермен мин сүзсез өрергә, өрергә. Керфек какмый синең кочагыңда, Әзермен мин сүзсез өрергә, өрергә. Дуслар, язның иң көтелгән музыкаль чарасы TMTV премияларын тапшыру тантанасы якынлаша бит. 27 март Экспо концертлар залы сезнең өчен үз ишекләрен ачарга әзерләнә. Заманча сәхнә, популяр җырчылар һәм яраткан супер хитлар. Әлеге чараны күрми калмагыз. Ә без сүзне TMTV премиясе лауреаты Иркәгә тапшырабыз. Рәхим итеп карагыз.
белән сүзгә сүз килергә. Якын дуслар кебек бер утырып килештерергә иде җай табып. Тормыш җилләре исә як-якка үтә төртә. Ашык җилкәннәргә исеннәр әйдә, исеннәр җилләр әйдә. Тормыш җилләре исә як-якка үтә төртә. Дөньясын кузгатып исеннәр әйдә, исеннәр җилләр әйдә. Дөньясын кузгатып исеннәр әйдә, исеннәр җилләр әйдә. Унбер көн буе ял итеп балалары белән чыршыга бармаган кеше калдымы икән? Менә Чулпан Әхмәтҗанова шундыйлар рәтеннән. Ял программасында Яңа ел фильмнары да, Кыш бабай белән Кар кызы да, Шугалак та булган. Туганнары, дуслары белән кунакка да йөрешкәннәр, урманга да барып килгәннәр. Әмма бер мәртәбә дә бәйрәм символы янына чыкмаганнар икән. Чулпан Әхмәтҗанова турында сөйләдек. Әйдәгез, хәзер җырына күчик. Әтияни тиеп эндәшүдә, минем өчен чиксез зур шатлык. Нурлы караш, киңәш акыл сүзе, күңел өчен үзе бер сафлык. Әтияни назын тыйып яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Uzun ömür selametlek dilim, yemli bulsan her bir gününüz. Kümelmesin yıllar avazına, şeşe katsın durmuş gülügüz. Әтияни назын тыйып яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Шаулап, гөрләп, яшик әле җырлап, урын түрдән күңел түрендә. Әле дә ярай, сез бар диеп һәр чак кабатлыймын менә бүген дә. Әтияни назын тыйып яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Әтияни назын тыйып яшәү, бәхетемнең зурдан зур
Hürmetimning cheksiz olsa, hurmatimning cheksiz Хит-парад баскычлары буенча алга күтәреләбез. 6нчы урында яшь җырчы кыз Илина. Илина Башкортстанда яшәвенә карамастан 2021 елны безнең белән бер вакытта каршы алган. Нигә алай дип сорарсыз? Сәбәбе Илиналарның өйләрендә, ягъни Магнитогорск шәһәрендә элемтә начар булган. Антенналары тотмаган икән. Илина гаиләсенең моңа әллә ни кәефе төшмәгән. TMTV телеканалын ачып куйганнар, яңа ел тамашасын һәм президентыбызның мөрәҗәгатен карап, яңа елга үз вакытларыннан 2 сәгатькә соңга калып кергәннәр.
Жамағат, әйдәгіз дуслашып. Бізге социаль шелтерлерді қушыларға үлгірдігізмі? Instagram, ВКонтакте, YouTube'та TMTV-ні табығыз. Беріде соңғы яңалықлар, тапшыруларының архивлары һәм башқа бик көп эксклюзив мәгълүмат. Көрмей білмей қалмағыз. Қазір сіздің иқтибарыңызға шираттағы клипні қойып жіберебіз. 5-ші орында мен һәм хезмәттәшем Альбина Кармышева. Сіздің үшін Илфақ Шихапов ижад еткен «Улым» жырын башқарабыз. Тапқыр тойып тұрмыштан юлға шықтым, йұртым ташлап. Кері қайтам юқсынып хаман, міңді бірге қабат башлап. Кері қайтам юқсынып хаман, міңді бірге қабат башлап. Мені күті, менім ұлым, жанымдағы көз нұрым. Аның үшін ешім бұл жерді, күтер мені, менің yolым. Мені күті, менім ұлым, жанымдағы көз нұрым. Аның үшін ешім бұл жерді, күтер мені, менің yolым. Мен тапқыр ташлап йұртымны, шетке кеткен бір юлаушы. Тек мен қат кеткері бұрылсам, қайтар орының болсашы. Тек мен қат кеткері бұрылсам, қайтар орының болсашы. Мені күті, менім ұлым, жанымдағы көз нұрым. Аның үшін ешім бұл жерді, күтер мені, менің yolым. Мені күті, менім ұлым, жанымдағы көз нұрым. Аның үшін ешім бұл жерді, күтер мені, менің yolым. Мен мың тапқыр юлларны ташлап, кері қайтқан бір сабыйман. Юлда түнні, үйімді күнні, негедір хаман санайман. Юлда түнні, үйімді күнні, негедір хаман санайман. Мені күті, менім ұлым, жанымдағы көз нұрым. Аның үшін ешім бұл жерді, күтер мені, менің yolым. Мені күті, менім ұлым, жанымдағы көз нұрым. Аның үшін ешім бұл жерді, күтер мені, менің yolым. Аның үшін ешім бұл жерді, күтер мені, менің yolım. Алдағы жыршы қыз Зәрина Асылкаева. Зәрина сағат тіллері 12-ні сұққаншы әтиянилері білен отырған, 12-ден соң дос қызлар янына шығып кеткен. Салютлар аттырдық, бүләклер беріштік. Табын янында біраз отырып алғаннан соң тауға шығып кеттік. Балалар сыман шатлана-шатлана тюбингларда шудық деп еске ала жыршы. Зәрина Асылкаева сіздің экрандарда хит парадта «Сен генә» исемлі жыры белән катнаша.
Билгеләре шау-шашкәдә Кара нинди матурлык Минем күңелемдә шундый Вакытны туктатырлык Калык шушы матурлыкта Калык шушы җәйләрдә Риза ялган мәхәббәтне Җырлар итеп көйләргә Син генә, син генә, син генә Елмаеркәм көлгәнә Бәхетле булып яшәргә Син кирәгем белгәнә Син генә, син генә, син генә Елмаеркәм көлгәнә Бәхетле булып яшәргә Син кирәгем белгәнә Таң белән бергә уянып, йөрәк шаулы балында, иңдә татлы сүзләремне сөйләрмен мин тагында. Яшел чаклы үләннәрдә калсын безнең эзебез, тик бергә бәхетле дигән шуңа ашсын сүзебез. Син генә, син генә, син генә елмаеркәм көлгәнә бәхетле булып яшәргә Син кирәгем белгәнә Син генә, син генә, син генә елмаеркәм көлгәнә бәхетле булып яшәргә Син кирәгем белгәнә Популярлар өчлеген Анастасия Макарова ашып җибәрә. Анастасияның быелгы бәйрәмендә оливьеда, мандариннарда, чыршыларда булмаган. Яңа елны кыз Төркиядә, тыныч мөхиттә каршы алган. Курантлар сукканда сок белән бокаллар күтәрдек тә яр буена чыгып киттек. Озаклап диңгез һавасын сулап йөрдек. Якыннарым белән туйганчы серләштек, ди Анастасия Макарова. Хәзер көч, энергия туплап Анастасия кабат Казанга кайткан. Бу сезонда ныклап эшләргә, иҗат итәргә әзер. Şiitelернең җитә төсләре, шиләренең татлы исләре, әмсендерә, әмсендерә. Тик йөрәккә кирәк җырларым, киң иделен норман кырларым, булсын гына, булсын гына. Ватаны
Музыкаль каймакның көмешен Ризат белән Зинирага тапшырабыз. Гаиләнең бәйрәм яллары тыныч узган. Әллә нинди шау-шулы компанияләрдә йөреп, зурдан кубып бәйрәм итмәгән алар. Яңа ел тамырына гадәттәгечә әти-әниләр белән утырдык. Бүләкләр биришеп, 2021 елга теләкләр теләштек. Төнге эшләр тирәсендә йокларга яттык ди җырчылар. Бәйрәм булгач, Рамазановларга Кыш бабай да кирип чыккан. Кызлары Айгизәгә тимер аяк алып килгән. Ризат һәм Зинира каникуллар буе аны тимер аякка басырга өйрәткән. Берничә шугалакны сынап карарга да өлгергәннәр икән инде. Aşar idim Kirpiklerin arasına Yat gözden koşar idim Sırlarımını Steylerim ağlarına Berni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Sırlarımını Steylerim ağlarına Berni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Soluşun ürep Benim utlu kışağımı da Gidersin sen de erip Uberiydim seni canım Şaşı tatlı suyudan Bəxtli yolma yolların Gitmesin de yüzünden Sırlarımını Steylerim ağlarına Berni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Sırlarımını Aşık dilin ağlarına Yerinden über idim Sakına seyıtkine Bağır keyim canı Beriydim uzak idip Көп тапқыр мінге шақлы Мәңгі ұнтылмаслық идіп Біз бірге болған шағыны Сырларымыны Стейлерім аларыға Берни төгелі көзелеріңе Ғашық тілін аңларыға Сырларымыны Стейлерім аларыға Берни төгелі көзелеріңе Ғашық тілін аңларыға Berni tügülü gözlerine Aşık dilin ağlarına Хит парад җиңүчеләрен атаганчы барлык катнашучыларны искә алыйк. Бәхетімнің зурдан зурысы
кайтам юксынып хаман меңдә бергә кабат ташлап Син генә елмаеркән көлгенә бәхетле булып яшәргә син кирәгем белгәнә Серләремне, сөйләргә аларга берни түгел күзләреңә гашык телен аңларга Дуслар, хит-парадның иң биек нуктасына менеп җиттек. Рәхим итеп каршы алыгыз. Бу атна җиңүчеләре Зиянгировлар гаиләсе. Алдагы чыгарылышларда җырчыларның яңа йортка күчүләре турында сөйләгән идек. Аңлашылганча, Айгөл белән Илмир бәйрәмне яңа нигездә каршы алган. Башка юлы ике як әтиәниләргә, туганнарга йөреп арып бетә идек. Быел үзләре җыелып килделәр. Бар якыннар җыелган форсаттан файдаланып, Коръән ашыда уздырдык ди Зиянгировлар. Әфәрин диясе генә кала. Наз булып Акыш канатыдай оча хатым Ак каурыдай хисләргә тулып Ак канатлы хисләрем талпына Тик сиңа йөрәгем ашкына Бәхетле ярлар без гашык җаннар Гомрең буена яраткына Ак канатлы хисләрем талпына Тик сиңа йөрәгем ашкына Бәхетле ярлар без гашык җаннар Гомрең буена яраткына Түзә алмый хисләрем ташуга Мәхәббәт ташкындай сибелә Ике ялкын бергә дөрләп янып Ике йөрәк бергә җилкенә Ак канатлы хисләрем талпына Тик сиңа йөрәгем ашкына Бәхетле ярлар без гашык җаннар Гомрең буена яраткына Ак канатлы хисләрем талпына Тик сиңа йөрәгем ашкына Бәхетле ярлар без гашык җаннар Гомрең буена яраткына Күкләремдә Парлы кышлар маңа Җаным тулы саф бәхет җыры Ике чишмә әйтерсең кушылып Җырлап аккан ишелә җыңа Ак канатлы хисләрем талпына Тик сиңа йөрәгем ашкына Бәхетле ярлар без гашык җаннар Гомрең буена яраткына Ак канатлы хисләрем талпына Тик сиңа йөрәгем ашкына Бәхетле ярлар без гашык җаннар Гомрең буена яраткына Бәхетле ярлар без гашык җаннар Гомрең буена яраткына
Хөрмәтле тамашачылар, сез бу атнаның иң популяр җырлары һәм җырчылары белән таныштыгыз. Бу музыкаль каймак хит парады һәм мин Зөлфәт Зиннуров идем. Алдагы очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.